Чираттагы матур кытлау хатыбыз зур Ширкли авылында туып үскән. Бүген үзенең матур туган көнен каршылаган хөрмәтле милләттәшебез Субханкулова Разия Аббас кызы хөрмәтенә булыр. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан сеңелләре Асия, Мәрзия, Сания, Хава, энесе Рәшид, тормыш иптәше Рәйсә, җиңгәсе Насиха кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Без ишле гаиләдә барыбыз да бик татты туганнар булып үстек. Апабыз безнең арабызда иң сабыр, иң тыйнак бала иде. Без балачагыбызны артык җиңел иде дип тә әйтә алмыйбыз, ләкин зарланырга да әлбәттә урынсыз ярамас. Бер кисәк икене бишкә бүлеп ашасак та без барыбер үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Әгәр берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, бер-беребезне югалтабыз инде без. Апабыз җизнәбез белән өйләнешкәч, 1979 елны Самара өлкәсенә күчеп китәләр. Татулыкта 2 балаларын, Фәрид һәм Мәрьямны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә килене Илмирага, 2 оныгы Ильяс белән Лилиягә ул бик кадерле әни дә, әби дә булып тора. Шәһәрдә алар үз алдына эшләп, кибет тотып көн күрәләр. Апабыз бүгенге көнгә кадәр хезмәт итә. Гомере буе ул безнең олы таянычыбыз, ышанычыбыз, үрнәгебез булды. Безне бар нәрсәгә өйрәтүче, киңәшләр бирүче дә апабыз. Без, Аллага шөкер, бик тату яшәп киләбез. Күзләребез генә тимәсен. Раббым бер үзе сиңа саулыгын бирсен. Гомереңнең соңгы көненә кадәр үз аягыңда йөреп, иман белән яшә. Кадерле апабыз, шатлык белән тулы күңелләрен, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына, бәрәкәттә якыныбыз яшә. Апабыз безнең барыбызга, гел ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым 90-нарын узып 100 яшеңә барып җитәргә. Баш очында бүген кошлар сайрый. Язлар килде диеп җирләргә. Насыйп итсен тырышып җыйган тормыш малларыңны сиңа биләргә. Ниләр телик дип ватмый баш, гыйбадәтле гомер телик. Туган көндә сиңа җаным бәйләм итеп чәчкә бирик. Кибер дисәң кайгыртмалы, чәчкәләр шиңәр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Шуңа биргән һәрбер көнне кабул ит бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син күңел шатланып, көтеп. Кадерле Разия Аббасовна, изге теләкләр кабул булсын. Матур туган көнегездә котлы булсын иде. Бәхетле яшәгез. Yazdan ceyler, közler, kışlar, mizgiller kebek kine. Uzalarda gideler şul, yeri berbersine. Elegine kürgenine, şav şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Şeşekli yazlarga, şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eğlendiler almağa. Ülgürdüler almalarım, kuyula salkın jiriga. Tutup kalasılar kile, İrterek diye diye. Elegine kürgenine, şu şeşekli yazlarga, şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elegine kürgenine, şu şeşekli yazlarga, şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa.
алмаларга күбәләктәй кар ява. Әй гомерем нишләвең бу, ашыгасың кайларга. Әлегене күргән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайарада әйләнделәр алмага. Әлегене күргән идем шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайарада әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр кайарада әйләнделәр алмага. Әйләнделәр алмага.